Башны иябез алга, аннары артка, уңга, сулга бурабыз, аннан карап торабыз. Иң үсләрен сикертәбез, кулларны биетәбез. Бик дөрес эшлисең, дустым. Сәламәт булыйм дисәң, иртән күнегүләр яса. Афәрин. Көн тәртибе, ул сиңа танышмы? Әйе, көн тәртибе вакытны дөрес бүлү дигән сүз. Ул вакытында йокыдан туру, иртәнге күнегүләр ясау, урын җирне җыю, юынудан башлана. Нәкъ шулай. Сәламәт булыйм дисәң, көн тәртибен төгәл үтә. Монда бик күп тәмле ризыклар икән. Әллә бөтенсен ашарга ярыймы? Юк. Ничек тукланырга соң? Яшелчә һәм җиләк-җимешне күп итеп куллан. Татлы ризыкларны күп кулланма. Фастфуд белән генә тукланма. Һәм ризыкны төрләндерергә кирәк. Димәк, сәламәт булыйм дисәң, дөрес туклан. Нәкъ шулай. Дустым, чисталыкны саклар өчен син нәрсәләр эшлисең? Иртән тешләрне чистартам һәм юынам. Ашар алдыннан кулларны юам, чәчләрне юам һәм тарыйм. Душта яисә ваннада юынам. Тырнакларны кисәм, киемнәрне пөхтә йөртәм. Аяк киемен чистартам. Бүлмәне җыештырам. Афәрин. Димәк, сәламәт булыйм дисәң, чисталыкны сакла. Яхшы һәм начар гадәтләр ясалган карточкалар буталып беткән. Әйдәле, бергәләп аралыйк. Уң якка яхшы гадәтләрне, сул якка начар гадәтләрне тизик. Тырнак кимерү, ручка башын кимерү, бурында казыну, зур итеп авызны ачу, ашханәдә тәртипсез ашау, тешләрне чистарту, уенчыкларны җыештыру, саф һавада йөрү, вакытында йокларга яту, бүлмәне җилләтү, спорт белән шөгыльләнү. Димәк, сәламәт булыйм дисәң, начар гадәтләрдән саклан. Хәзер балалар бергәләп уйнап алабыз. Мин әйткән сүзләрдә яхшылык эшләнгән булса, кул чабарсыз. Начарлык эшләнгән булса, уялып битегезне капларсыз. Әниләре уята, алар тормый ята. Иртәнге күнегүгә вакыт калмый шул бердә. Кием тизрәк дигәнгә, ятып йылыйлар идәнгә. Тешләрен чистарталар, пөхтәлек яраталар. Көн тәртибен тик алар бөтенләй аңламыйлар. Артык күп ашамалар, тиз үсәргә уйлыйлар. Журналларны укыйлар, рәхәтләнеп уйныйлар. Тик торганда сугышалар, бер сәбәпсез талашалар. Әниләрен тыңлыйлар, өлкәннәрне зурлыйлар. Афәрин.